Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламе Балакова шәһәренә аша. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сингатуллин Марат каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Илмира, кызы Камилла һәм барча туганнары да котлыйлар. Безнең яраткан кешебез Сызрань шәһәрендә дөньяга аваз сала. Аннары Изобильный бистәсенә гаиләләре күчкәч, ул шушында балалар бакчасына йөрергә тотына. Мәктәпне дә уңышлы тәмамлап, Саратов шәһәренең югары авиация хәрби училищесына укырга керә. 4 ел хәрби хезмәтен үтәгәчтән соң ул яңадан туган якларына кайта. Шунда безне язмыш таныштырып мәңгелеккә гашык итә. Озакламый Балакова шәһәренә күчеп китеп, Балакова атом станциясенә эшкә урнаша. Гади турбина бүлегенең машинистыннан башлап, әйдәп баручы инженерга кадәр үсә. Бик күп грамоталар, рәхмәт хатлары һәм медальләр белән бүләкләнә. Эшендә дә аны бар да хөрмәт итеп яраталар. Мин бик бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям. Чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, баласы беренче урында тора. Ул бар туганнарына карата да бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә, ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур, җырларда итсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерле белүче якыннарың булсын. Балаңның да игелеген күрергә язсын. Ул бит сине шул кадәр ярата. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син. Бәхетем дә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә яратам диеп йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зөбәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Син булганда беркем кирәк түгел, алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән бәхет итеп, яратканы диеп минем илешкә. Гомер буе яратырмын сине. Синдер парым, минем канатым. Ышан, минем сүзләремә җаным, Алихәдәй күреп сине яраттым. Марат абый, шушы ярату тулган хатны махсус хатыныгыз сайлаган җырда дәвам итәр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. DJ Ready present.